Hayırlı erте, efirde Tataristan yanılıkları, stüdiyada Gülnaz İbrahimova bugünkü çıkarılışta. Hayriyeşiler bir orunga jıyıla volontörlar uyuşmaları yöne binada birleşe. Tarihi heykel yoңartıla Qozanda Komünistler ilbaşçısı Vladimir Lenin yaşagan yurtunu tüklendiriu işleri başlandı. Nurlat'ta Til Komissiyasının zonal seminar oturışı buldu. Tataristan Respublikasının köp milletli xalq yaşagan rayonlarda ona tilin üretü ne derecede olga kitiş barmı? Zona seminar kengişmesinden Mürşide Cihan reportajı. Tataristan Respublikası Prezidenti qarşındağı Tatar tilin hem Tataristan Respublikasında yaşayışı xalqlar vekillerinin tuğan tillerin saqlaw, üstürü komissiyasının zonal oturışı Nurlat'ta ötdi. Onda barlığı 9 rayon qatnaşdı. Киләчәккә алып барырга вәгъдә итүче әлеге иҗат үзәге бик күркәм күренә. Әле күптән түгел генә салынган бина. Әмма сәяхәтебез яңа бинадан түгел, тәҗрибә топларга өлгергәннәр ишәнлеге белән танышудан башланды. Әхмәтзәки хәзрәт Сафиуллин исемендәге белем бирү үзәге Нурлат районының горурлыгы. Үзләре аны тәгълим үзәге дип йөртә. Балаларны дәресләрдән тыш, укулардан тыш, татар телен, татар милли гырыф-гадәтләрен өйрәтергә тырышабыз. İmam Мөхтәсиб белдерүенчә, укыту Диния нәзарәте рәисе Камил хәзрәт Сәмигуллин раслаган программалар ярдәмендә алып барыла. Bu sınıfta biz bu kabinetdə tatar tili dərsləri uzdurabız. Bizim tatar tili dərsləri gənə түгел, балалар белән бергә татар халык ашлары өйрәнәбез. Татар халык ашларының ничек барлыкка килүен өйрәнәбез. Милли киемнәр турында сөйләшәбез, орнаментны өйрәнәбез һәм инде балалар белән сөйләмне, үзаңны күтәрәбез. Тәгълимат үзәгендә сөйләме, үзаңы күтәрелүчләрнең үзләре белән дә аралаштык. Biz монда җомга көне киләбез, 1 сәгать эчендә дәрес уза. Уеннар монда бик кызык. Мин гимназиядә укыйм. Бу дәресләргә мин 1 еллык йөрим. Миңа бик ошый. Ошатып укыгач 1 ел эчендә шактый уңышларга ирешеп була. Мәсәлән, Алена Казакова кебек, ул милләте буенча рус, әмма Татарстанның дәүләт телендә аны тыңлап торган кайбер район башлыклары үрнәк алырлык итеп сөйләшә. Мин бик яратам татар телен. Мин мәктәптә һәм образовательный центрда татар телен өйрәнәм. Миндә күп татарлар, минем дусларым бөтенсе татарлар. Җәмгыятьтә соңгы елларда күзәтелгән тагын бер четерекле мәсьәлә балаларның теле соңачыла, сөйләм җитешсезлекләре дә ешайган. Бу мәсьәләне хәл итү өчен логопедка ярдәмче аппарат та кирәк. Аны алуда ярдәм иткән өчен Роза Сабирова Марат Әхмәтовка барлык әтиәниләр исеменнән рәхмәтләрен җиткерде. Балаларның сөйләм теле үсешенә йогынты ясаган логопед кабинеты эшләп килә. Биредә без татарча шөгыльләнәбез. Һәр милләтнең баласы белән үз телендә шөгыльләнәбез. Күбрәк инде татарча шөгыльләр татар телендә алып барыла. Кояшкай балалар бакчасы семинар киңәшмәдә катнашучыларның чираттагы тукталышы. Шәһәрнең әлеге мәктәпкәчә учреждениесе татар телен сыйфатлы укыту буенча ресурс үзәге. Биредә ай сайын тәрбиячеләр өчен түгәрәк өстәлләр, квест уеннар, остаханәләр уздырыла. Балалар бакчасы 5 ел дәвамында Сәйяр Республика балалар яшүсмерләр театрлары фестиваленең төрле номинацияләрендә җиңүчесе. Әнә шулай ишек алдында ук сәламләде кунакларны Сәләт сәнгать мәктәбенең яшь музыкантлары. Балалар сәнгать мәктәбенең тәрбия эшләре буенча җитәкчесе Әдилә Юнысова сүзләренә караганда, һәр белгеч үз эшен җиренә җиткереп башкара. Бездә 805 бала укый, 4 направления буенча музыкаль һәм хореографическое, художественное и яңа гына ачылган эстетическое с театральным уклоном. Музыка, бию, җыр аша милли мәдәният һәм гореф-гадәтләрне өйрәтүне максат итеп куйган сәнгать мәктәбеннән соң Кама Аръягы районы башлыклары, шулай ук мәгариф һәм мәдәният бүлекләре җитәкчеләре киләчәккә таба юл алды.
Һөнәрле үлмәс, һөнәрсез көн күрмәс дигән борынгыларыбыз. Киләчәк үзәгендә нинди генә кызыклы бүлмәләр, остаханәләр юк икән. Менә биредә керамика арт студия остаханәсе һәм минем кулымда кичкенә генә Зеланд. Әйдәгез аннан нинди тавыш чыга икән, тыңлап карыйк әле. Менә мондый матур фигураларны, җәнлекләрне һәм табакларны әлеге кичкенә малайлар ясый. Кунаклар өчен балалар балчык савытларга татар милли орнаментларын ясап күрсәтте. Бик мавыгып эшлиләр. Эшләгән кешегә комачауламый юлыбызны дәвам иттерәбез. Киләчәк үзәгендә стиль һәм дизайн студиясе дә бар икән. Кызлар монда тегәргә өйрәнә. Димәк инде киләчәктә нинди милли киемнәр буласын, нәкъ без алардан сорый алабыз. Чулпан, исәнме? Әйдә таныштыр әле, нәрсәләр эшлисез сез бу үзәктә? Biz монда күлмәкләр тегәбез. Бүген иҗү тегәргә өйрәнәбез. Мин үземә футболка теккән идем. Миңа Алиева Рузия Хатуновна булышкан иде. Нурлат районында яшәүче халыкның 25% чуашлар. Районның 6 мәктәбендә чуаш теле укытыла. Киләчәк үзәгенең билингваль студиясенә йөрүчеләрне Надежда Алексеева чуаш теленә өйрәтә. Эпер кунда килдемер Лизаба, Кристина, Ромова, Арина, Анжелика, Матвеева туда. Бик горурланып Андрей Спиридонов дуслары белән таныштыра. Укытучылары кунакларга чуаш теле ана теле дип аталган ачык дәрес күрсәтте. Балалар уен формасында җиләк-җимеш исемнәрен өйрәнде. Хура хурлаганның кара карлыган икәне, шиенең шия икәне игътибар белән тыңласаң аңлашыла. Ни әйтсәң дә төрки телләр охшаш дип шәрехләде Марат Әхмәтов. Бездә дә Нурлаттагы кебек күп милләтле халык яши дип уртаклашты үз фикерләре белән Аксубай районы башлыгы Камил Гыйлманов. 2 класс ачтык үткән ел, быелдан берне ачабыз. Шул вакытта ата-аналар да үзләре менә бүген теләп балаларын татарча укытыр өчен шул менәләргә безнең сыйныфларга бирәләр. Әйтәсе килә, авылларда инде ул әйтик, мәсьәлә куелган җиңелрәк. Анда татар булса инде күбесенчә безнең инде татарча, безнең чуаш булса без анда күбенчә чуашча. Шул вакытта менә безнең ике тел республикада без аны белергә тиеш. Телләр өйрәнү ул халыкны якынайта. Балалар өчен ачылган сәнгать үзәкләрендә тел өйрәтүнең иң үтемле чарасы буларак я җыр, я театр түгәрәге эшли. Киләчәк үзәгендә театр түгәрәге икәү, монысы кичкенәләр төркеме. Менә шушы кичкенә кызлар белән алар гимназиядә укыйлар, 2нче сыйныфта. Без инде Шишмәкәй исемле театр түгәрәге оештырдык. Һәм бик матур театрлар сәхнәләштерәбез. Менә бүген сез Төсләр әкияте буенча сәхнәләштерелгән спектакль күрдегез. 2нче төркем Курчак театры түгәрәгенә йөрүчеләр. Киләчәктән ялкынлы сәлам. Киләчәктән сәлам җиткерүчеләрнең остазлары Роза Сафина. Тиктормаслар дип аталган Курчак театры түгәрәге әлеге бина ачылган чук оеша. Без монда 3 ел йөрибез. Без Габдулла Тукайның эш биткәч уйнарга ярыйны куйдык. Тиктормас артистларның эше биткән, аларга уйнарга да ярый. Ә семинарның пленар өлеше башланып кына китте. Эшлекле сөйләшүдә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, комиссия әгъзасы Камил Нугаев, Татарстан Республикасы Мәдәният министры урынбасары Дамир Натфуллин, Милли мәгариф идарәсе башлыгы Лилия Әхмәтҗанова катнашты. Киңәшмәдә сүз районнарда ана телен өйрәтү, милли мәдәни чаралар үткәрү, милли телләрдә газеталар чыгару буенча эшнең торышы турында барды. Шулай ук бердәм дәүләт имтиханы телләр буенча олимпиадалар, грант конкурслары, ана телен укыту, тәрбия эше, кадрлар әзерләү буенча күрсәткечләр китерелде. Нурлат районының узган еллар белән чагыштырганда алга китеше берничә тапкыр искәртелде. Шуннан да тәҗрибә алырлык, үрнәк алырлык монда бик күп. Менә шын татар телендә сөйләшә балалар, рус балалары шын матур иттереп татар телендә сәламләшәләр, саубуллаша беләләр. Шунда театрлар куялар. Бу бик тә шатландыра. Безнең күрше районыбыз өчен без бик тә горурланабыз. Һәм барлык районнарда да менә бу эш инде менә бу комиссия төзелгәннән соң шуннан да чынлап торып эшли башладык. Татар телен күтәрәбез, үзебезнең милләтебезне югатмабыз, Алла бирсә. Ә Нурлат шәһәре өчен без бүген бик шат. Менә күңелләр күтәрелә. Шундый рәхәт бу балаларга карап.
Район башлыклары белән сөйләшү барышында Марат Әхмәтов ана теленнән бердәм дәүләт имтиханына әзерләгән укытучыларга акчалата премия бирү тәкъдиме белән президентка мөрәҗәгать итәчәген белдерде һәм Рөстәм Миңнехановның комиссия гозеренә һәрвакыт хәер-хаклы булуына рәхмәтләрен җиткерде. Киңәшмә ахырында Марат Әхмәтов күп милләтле Нурлат районында туган телләрне саклау һәм үстерү өлкәсендә нәтиҗәле хезмәте өчен Алмаз Әхмәтшинга рәхмәт хаты тапшырды. Эшлекле сөйләшү нәтиҗәле булды, әмма бу әле күлдә бер тамчы гына дип белдерде Марат Әхмәтов Уяв бәйрәме аланында. Нурлатта соңгы берничә ел эчендә бик матур эзлекле эшләр алып барыла. Район телләрен саклау мәсьәләсендә үзенең махсус эш планын булдырды. Шушы план нигезендә шәһәрдә дә, районда да елның-елында матур гына эш бара. Ул теге ватып сындырып эшли торган эш түгел, инандырып, үгетләп, ышандырып бара торган. Шуңа күрә Алмаз Салимовичның бирдә алып барган бу телләр мәсьәләсендәге сәясәтен бик хуплыйм һәм шуңа күрә күрше бик күп районнарга аны без үрнәк итеп кую өчен дә бирегә аларны җыйнап алып килдек. Ана теленең язмышын яңа кануннар буенча ата-ана хәл итә. Мәктәпләрдә ана телен укыту мөмкинлеге бар, әмма иң авыры ата-аналарга төшендерү ди Нурлат районы башлыгы. Әти-әниләр белән эшләргә кирәк. Әти-әни аңларга тиеш. Үзенең балаларын туган телен өйрәтергә, бүген кирәкмәсә дә алдагы тормышта кирәк булырга чыгарга мөмкин ул. Мөмкин генә түгел. Теге тормыштан без белеп әйтәбез инде. Үз балалар тугач, әти-әниләр искә төшерә. Туган телне өйрәтергә тиеш дип без. Шуның белән бала чакта өйрәнсәләр, тормышта кулланылсалар да кирәк вакытта искә төшә ул. Дөрес хәрефләрне әйтү, ниндидер сүзләр, аннарсы инде калганы тормышта җыелып бетерә инде аның. Тел буенча да, мәдәният буенча да, гөрәф-гадәтләр буенча да. Соңгы 20 елда гына да Татарстанның һәр районында диярлек 2000 чамасы халык саны кимегән. Аеруча халкыбызның мәдәни-әдәби бишеге булган авылларда кеше саны азая. Югыйсә соңгы җан исәп алуда киресенчә Татарстанда чагыштырмача халык саны арткан. Димәк, шәһәрләшү шаукымы дәвам итә. Шәһәрләшү гомумән дөнья күләм глобальләшү шартларында милли мәсьәлә кебек четерекле юнәлешнең кыйбласын югалтмау, зур тырышлык һәм күмәк көч таләп итә. Татарстан президенты карамагында оештырылган комиссия әнә шул күмәк көч булсын иде. Мәгълүм мәкалдәгечә, күмәк көч күл күчерә. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары өчен махсус Нурлат районыннан. Республикада быел Корбан гаете 9 июль шимбә көнгә туры килә. Әлегә Закат фондында һәм Казан мәчетләрендә Корбан чалу йоласын үткәрергә ниятләгән кешеләрдән гаризалар кабул ителә. Бу хакта тулырак мәгълүматны яңалыклар чыгарылышыннан соң тәкъдим итәрбез. Татарстан Диния нәзарәтенең Закат фонды белгече Динар Зиятдинов берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыруына кунакка килә. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Бер урында 100дән артык хәйрия берләшмәсе урнаша. Казанда август азагында волонтерлар җыены уза. Биредә үзара тәҗрибә уртаклашу һәм уртак проектлар әзерләү мөмкинлеге була. Булачак кабинетларның сызымнары күренә инде. Ак диварларга стеллажлар эленә, ә бүлмәләрдә уңайлы һәм заманча эш урыннары барлыкка килә. Игелекле Казан волонтерлары өчен коворкинг 100дән артык хәйрия оешмасын берләштерәчәк. Эшләр барышын Казан мэры Илсур Метшин күзәтте. Мы хотим не просто поблагодарить их, но и хотим создать для них условия. Без аларга рәхмәт әйтергә генә түгел, шартлар тудырырга да телибез. Шул исәптән бу эшне башлап җибәрүчеләр өчен дә нәрсәдән башларга, ничек башларга, кем белән эшләргә. Менә шундый уртак зур йорт була. Казанда ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә булышачаклар. Волонтерларга нәтиҗәле эшләү өчен барлык уңайлыклар да тудырыла. Иркен конференция заллары, эш кабинетлары, балалар, шул исәптән мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен инклюзив уен бүлмәләре була. Бинада тиз арада ярдәм күрсәтү өчен заманча техника урнаштырыла. Колл-центр, конечно же, юристы, психологи и вся быстрая помощь будет на связи. Бер үк вакытта кабинетларда 24 белгеч эшли ала. Хәйриячеләр белән янәшәдә Казан ветераннарының иҗтимагый оешмасы урнаша. Якын тирәдәге территорияны да төзекләндерәләр. Здесь детская площадка для особенных детишек. Здесь обычная детская площадка. Сзади дома мы делаем спортивный такой узел. Казанның Совет районында Сеченов урамы 5-нче йорт адресы буенча урнашкан яңа бинаны август ахырында ачарга җыйналар. Айзилә Батырханова, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары.
Казанда коммунистлар юлбашчысы Владимир Ильич Ленин йортында төзекләндерү эшләре үткәрелә. Агач архитектура һәйкәлен яңартуга реставраторлар алынган. Иң мөһиме тарихи детальләрне саклап калу. Нәрсәләр үзгәрә, нәрсәләр кала, хәбәрчебез белеште. Кайчандыр кеше үзелмәгән йорт соңгы елларда тик торды диярлек. Йортны төзекләндерәләр. Узган гасырда бу тарихи бина Казанның иң кремле йортларының берсе иде. Семья Ульянова здесь поселилась на 3 месяца. Ульянов Лениннар гаиләсе 3 айга якын уңайлы торак эзләп шунда урнашкан. Бу вакытлыча яшәү урыны була. Мемориаль һәйкәлләр дигән төшенчә бар. Бу бина да элеккечә сакланган диярлек. Хәзер йорт тарихында кабат яңалык, реставраторлар төзекләндерә. Йортны төзекләндерү белән бергә вакыйгаларны реставрацияләү бара. Архитекторлар чыганакларга караганда бу бинаның иртәрәк төзелүен әйтә. Сначала был выстроен вот этот объем. Вот отдельно вдоль улицы, да, которая называлась Первая гора. Потом к нему был пристроен вот этот объем. Хәзерге вакытта сүтү эшләре бара. Соңрак бураларны тузаннан һәм пычрактан арындырырга планлаштыралар. Шуннан соң торгызуга тотыналар. Тулысынча диярлек югалган икенче катны яңарталар. Бинаның түбәсен нигездән торгызалар. Төп максат йортның тарихи йөзен бозмыйча, йортны максималь рәвештә элеккечә калдыру. Мы будем настаивать на некой мемориальной зоне. Без һич шиксез мемориаль зонага таянабыз. Объектның мемориаль кыйммәтен исәпкә алабыз. Бөтен ишегалды элеккечә калыр дип өметләнәбез. Төзекләндерү эшләрен 2023 ел ахырына тәмамларга планлаштыралар. Әлегә иске йорт архитекторларга яңа серләр ача. Айзилә Батырханова, Гүзәл Зайнакова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Яңа кагыйдәләр буенча җир кишәрлекләрен рәсмиләштерергә мөмкин. Күчемсез милеккә хукукларны теркәүне гадиләштерүче федераль закон үз көченә керде. Июльдән башлап дача амнистиясе вакытын тагын 5 елга озайталар. Ул төзелгән торак йортларны документлары булмаган җирләрдә рәсмиләштерергә, шулай ук мондый объектлар урнашкан җир участокларын бушлай милеккә сатып алырга мөмкинлек бирә. Печищедагы тонылган шахта хәрабәләре чүп-чардан чистартыла. Бу 10 чакрымга сузылган 15 метр чамасы тирәнлектәге иске гипс шахталары. Биредә үлем очрагыннан соң төзелеш калдыкларын ташлыйлар иде. Экологлар бу урынны чистартуны таләп итте. Теманың дәвамы киләсе репортажда. Хәрабәләр урынына 5 класслы куркыныч әйберләр, зур көн күреш калдыклары, нигездә матраслар, җиһазлар, агач материаллар ташланган. Экологлар беркетмә төзегән, җаваплы зат белән элемтәгә кергәннәр. Главой сельского поселения он проинформировал нас. Без авыл җирлеге башлыгы белән элемтәгә кирдек. Ул әлеге җир участогын җыштыру буенча әмә оештыруларын әйтте. Әгәр чүплек җыштырылмаган очракта җитәкчегә кабат кисәтү белдереләчәк. Кызганыч, хәрабәне саклап калу мөмкин түгел. Ул Иван Грозный патшалык иткәндә эшләгән шахталарның бер өлеше булудан тыш бернинди кыйммәткә ия түгел. Моннан чыгарылган таш Зөя утрау шәһәре чиркәүләре Казан Кремле төзелешенә тотылган. Шуңа күрә ул ак таш дип атала. Таш бик кыйммәт торган, бик яхшы сыйфатлы булган. Вакыт узу белән бу ташны хәтта Бөек Ватан сугышы вакытында да баржалар белән Сталинградны торгызуга алып китәләр. Территориядан тыш санкцияләнмәгән чүплекләрдән туристлар да зыян күрә. Җәй көне биредә алар бик күп килә. Менә бу чүпне ташлаган кешеләргә нәрсә әйтәсең инде? Хәзер кичекмәстән әлеге урынны чистартырга, тәртипкә салырга кирәк. В принципе, это очень плохо. Бу бик ямсыз күренеш, табигый матурлык югала, аңа бик күп зыян килә. Гади хакыйкать хәтта балаларга да аңлаешлы. Айзилә Батырханова, Булат Шакиев, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары, Югары Услан районы. Корал сатып алырга теләүчеләргә яшьләре буенча яңа чикләү кертелде. Кагыйдәләр катгыйланды. Элек лицензияны 18 яшь тулгач алып була иде. Хәзер 21 яшь тулгач кына бирелә. Корал сатуда тагын нинди чикләүләр бар, хәбәрчебез белеште. Коралга лицензия алу өчен бу имтиханга 18 яшь җегетләр даими рәвештә килә иде. Хәзер 21 яшькә кадәр чикләүләр кертелде. Россиядә кагыйдәләр катгыйланды. Возрастной ценз на приобретение оружия изменен с 18 лет до 21. Коралга лицензия алу яше үзгәрде. Хәзер коралга лицензия 21 яшен тутырган кешеләргә генә бирелә. Бу коралның барлык төрләренә дә кагыла. Корал турында федераль законга үзгәрешләр үз көченә керде. Төп яңалык лицензия бирү яшенең артуы. Башка чикләүләр дә бар. Яңа төзәтмәләр лицензияләү процедурасын катгыйландырды. Корал бирү тыелган затлар исемлеге дә киңәйтелде.
Түзәтмәләр аңлы рәвештә авыр җинаятьләр өчен хөкем ителгән һәм башка хокук бозган затларга кагыла. Республикада 75 меңгә якын утлы корал теркәлгән. Хуҗаларына килгәндә, булар 44 500 кеше. По всей России эта проверка проводится ежегодно. В этом году всех владельцев проверяем. Россиядә бердәм кагыйдәләр саклана, ел сайын тикшерәбез. Быел коралы булучыларның 70% тикшерелгән. Яңа кагыйдәләргә мондый аңлатма биреп була. Кече коралдан күп кеше файдалана алмый. Искәрмәләр дә бар. Армиядә хезмәт иткән яки итүче, хәрби оешмаларда эшләүче 18 яшьлек егетләр үз коралларын булдыра ала. Фанис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Быел Казанда икенче халыкара үсеш чемпионаты була. Россия вәкилләре башка илләр оешмалары белән бергә сәнәгать объектларын корырга, ныклы икътисади хезмәттәшлеккә әзерләнә. 5 октябрьдән 8 октябрьгә кадәр Казан Экспо күргәзмә үзәге мәйданында 26 илдән 1000-нән артык катнашучы һәм 10 меңгә якын кунак килергә әзер дип хәбәр иттеләр Мәскәүдә узган матбугат конференциясендә. Төп яңалык Студентлар лигасы. Профессиональ белгечләр ярышларыннан тыш мәйданчыкта эшлекле программа һәм интерактив күргәзмәдә үткәрелә. Казан чемпионатка әзер. ВИЧ авыруын юктырган балалар өчен ел сайын үткәрелә торган слет быел булмаска мөмкин. Аны Светлана Изамбаева Хәйрия фонды оештыра иде. Бушлай җәйге лагерь ярдәм төркеме буларак эшләде. Слетта авырулар психологлар белән тренинглар узды, ВИЧ авыруларын дәвалаучы табиблар белән аралаштылар. Быел слетны оештыру өчен кирәкле сумманы җыю кыенрак булган. Без фондка сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. ВИЧ авыруын юктырган күп кенә кешеләр иртәгәсе көн өчен куркып, борчылып яшәргә мәҗбүр. Кирәкле мәгълүмат җитмәү сәбәпле, күпләр авыруны җиңү өчен препаратларны дөрес кабул иткәндә, сәламәт булып, гаилә корып яшәү мөмкинлегенә дә ирешә алмый кала. Светлана Изамбаеваның Хәйрия фонды ВИЧ авырулы кешеләрне инде 15 ел коткара. Проектларның берсе балалар өчен адаптация лагере. Анда ширгә каршы торырга булышалар. Программа, она направлена на то, чтобы ребенок с ВИЧ-инфекцией прежде всего знал. Бу программа ВИЧ авырулы балаларга барыннан да элек нинди дарулар кулланырга өйрәтү. Кагыйдә буларак, күпләр моны белми, өметсезлеккә бирелә. Икенче бурыч ул балаларны авыру белән килешеп яшәргә яраклаштыру, үзара аралашуларына ирешү. 7 ел дәвамында бушлай лагерь ВИЧ авырулы балаларны берләштерү урыны булган. Быел Татарстаннан һәм Россия төбәкләреннән 50-дән артык бала психологик тренинг узарга, авыру турында күбрәк мәгълүмат алырга тели. Әмма слет булмаска да мөмкин. Те организации, которые международные помогали нам до этого. Моңа кадәр шундый слетлар уздырырга булышкан халык ара оешмаларның хәзер ярдәм итү мөмкинлекләре юк. Яшүсмерләргә яшәү һәм туклану өчен 564 мең сум кирәк. Без берникадәр акча җыйдык. 346 мең сум җыясы калды. Игелекле кешеләр ярдәменә өметләнәбез. Без бергәләп ярдәм итә алабыз. Вакыт аз. Акчаны Светлана Изамбаева фонды сайты аша күчерергә мөмкин. Сылтама экранда күрсәтелгән. ВИЧ авырулы балалар өчен бу сәфәр аларның тормышында мөһим урын алып тора. Алия Галиуллина, Ия Кислицина, Илдар Галаудинов, Татарстан яңалыклары. Камиллеккә шикләр юк. Лаиш районының Атабай авылында табигый материалларны кулланып, ачык һавада төрле сыннардан экологик парк ясап куйганнар. Агачлан куян, балык, таган, кояш, каз сыннарын җирле осталар үзләре ясаган. Барысы да бушлай игътибарны җәлеп итә, күңелләрне иркәли. Гаҗәеп сыннар авыл халкының да, кунакларның да яраткан урынына әйләнгән. Бирегә күмәкләшеп ял итәргә киләләр, фотосурәтләргә төшәләр, кызыклы рәсемнәр тиздән социаль шелтәрләрдә дә күренер дигән шаныш бар. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булышабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.